Хәерле көн, дустым. Хәлләрең ничек? Минем хәлләр дә начар түгел. Әмма мин бик арыдым. Үз кибетемне ачканнан бирле бер ял иткәнем юк. Әле менә сату алу эшендә үземә ярдәмче эзли идем. Әйе, мин бу турыда белдерү бирдем. Кемне эзләгәнемне бик яхшы беләм һәм аңлыйм. Кемнәр дисеңме? Берсе инде сатучы булып эшләгән. Икенчесе мода һәм дизайн белән кызыксына. Дөрес әйтәсең. Алар яхшы кешеләр булырга тиеш. Әйе, эшчән, карьераларын күз алдына китергән, максатларын төгәл аңлаган кешеләр. Гафу ит, бүген эшкә урнашырга теләгән берничә кеше белән очрашырга тиеш идем. Инде аларның килер вакыты да җитә. Алар белән сөйләшкәннән соң, мин сиңа шалтыратырмын әле. Яхшы киңәшләрең, теләкләрең өчен рәхмәт. Сау бул. Исәнмесез? Исәнмесез? Узыгыз, нәмдә утырыгыз. Сез Фәридә буласызмы? Әйе, минем исемем Фәридә. Фәридә, килүегез өчен рәхмәт. Хәзер мин сезнең резюмені табам. Менә таптым да. Бәлки сез үзегез сөйли башларсыз. Яхшы. Мин университетта укыйм, әмма хәзер җәй укулар юк. Шуңа күрә бераз эшләп алырга телим. Күрәм, сату эшендә тәҗрибәгез дә бар икән. Әйе, минем кибеттә эшләгәнем бар. Сез анда бары тик 4 ай гына эшләгәнсез. Ни өчен ул кибеттә калмыйсыз? Ул кибеттә белемемне күтәрергә мөмкинлек булмады. Шуңа күрә анда эшлисем килми. Рәхмәт, Фәридә. Мин үземнең фикеремне сезгә хәбәр итәрмен. Рәхмәт. Мин сездән җавап көтәм.